Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген минем Габдулла Тукай сүзләренә татар халык киенә язылган туган тел җырын башкарып китәсем килә. И туган тел, и матур тел, әткәм әнәкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, сине туган тел аркылы. Дөньяда күп нәрсә белдем, сине туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән кем бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе кем хикәят сөйләгән. Аннары төннәр буе кем хикәят сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмең әмерләнә синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым кайгым минем. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым кайгым минем. И туган тел синдә булган иң элек кыйлган догам. Яралы кагыл дип үзем һәм әткәм әнәкәмне Ходам.